Мен сеңа қойшанда болса, ақылсызлықның не екенін айтканым бармы? Ақылсызлық ол 45 гигабайтлық видеоны монтажларға тырышу һәм түрткен сайын 10-15 секунд лаклар біткенін күтіп отыру. Яки инде бу ойынны иң ауыр режимда үтәргә тырышу. Икесенең берсе егетләр. Яра, җитеп печән чәйнәп утырырга башлыйк. За моего младшего братца Райли и его пилотское удостоверение. Где? Да! Где его носит? На кредитку папы. Мою кредитку. Сюжетын кыска гына сөйләп китсәң, без үзебезнең кызыбыз белән һәм абыйларыбызның кызлары белән Рок-Айленд дигән тропик утрауга парашют белән сикерәбез дә, шунда безне пиратлар кулга алалар. Һәм алар бездән, дөресрәге безнең әти-әниләребездән акча көтеп яталар. Безнең вазифабыз башта үзебезгә котылу, аннары соң инде дусларыбызны коткару. Сюжеты гади кебек, ләкин уены кызык малай. Һәм әйтергә оныттым, пиратларның башлыгы бик үзенчәлекле кеше, шулай дик. Что у нас здесь? Грант. И Джейсон. Ты хочешь, чтобы я нарезал тебя, как твоего дружка? Заткнись, блядь! Попугай, бля. Эй! Урод! Смотри в глаза! Синең күзеңдә нур юк. Ты моя сучка! Юк. Синеке түгел. Я тут царь и бог. Минеке, минем абый. Заткнись, сука! Яра, аңладым, елама. Перестань пугать заложников. Выйди и разберись с возвратами. Пока. Приятного отдыха. Эпиляция. Мыйыксыз калдырдым малай. 1, 2, 3, 4. Готовлен. Тагын да тәбәнәгрәк. Утыртылмаган машина юк. Беркемдә юк, сез беркемне дә күрмисез, без ниндзялар. Күтегезне кашып торуыгызны дәвам итегез. На столе. Күрәм, брат, күрәм. Хәзер алам. Эй, кто это? Кем булса? Мен инде. Ха, уятам мин аны. Хәзер ташатам, бар карап кил. Сәлам, без килдек. Ха, китәбез. Джей, слушай. Тыңлыйм, брат. Мне не найти Лизу и Райли и других без тебя. Соберись. Юк. Җыеласым килми, тараласым килә. Ладно, извини. Яра, әйдә киттек. Нәрсә бу? -1. Нәрсә эшлим икән, карап тор. 80-90. Сукыр тәрләр күрделәр белә. Шерек тактан тибеп сындырыйм. Так, дубль 2. Калашникны бары тик шулай рәтлиләр. Авызыңа сыбырып салыйм. Грант сыптырай да тизрәк, тутыласы килми. Мы с тобой найдем его и освободим остальных, а потом домой. Ой. What the fuck? Грен, син нәрсә футболканы пычратасың бит? Нет! Не умирай, Грант! Ю, үлмә. Тукта, башым пычтамый, тукта. Булды. Чистый үлдең бит, Булмады инде бу. Джунгли тебя сожрут. То я. Бәтәш бу әтәш мындамы ни әле? Ты, бля, оглох! Йо, иштәм. Давай уебывай, сука, беги! Яра, киттек. Булды. Мин әле киләчәкмен. Мөмкинлек булганда сыптырый инде, ярар. Шабам, сырлама. Миңа калса бу начар. Әйттем бит, мин сиңа 5 метрдан сикерсәң нәрсә булачагын. Туры айт, тизрәк сыптырдык әйдә. Аю тимә миңа. Тизрәк, мен бу сиңа күт кашу түгел, әйдә, тизрәк. Аю, мин сиңа тимәскә куштым, бәйләнмә миңа шаурма кисәгә. Я нашел его! Син мине түгел, мин сине. Шулай булган шул. Ubisoft тәкъдим итә. Ubisoftны Ж хәрефе аша әйтергә кирәк, бары тик шулай гына. Ясавын Ubisoft Montreal ясаган. Плавать в бурю — храбрость. Татарларга Но куркыныч түгел. загорать на пляже с пиратами
Ну birinchidan men ular bilan qizinmadim, ikkinchidan mana bu isirek akula tishing ko'tingga taqaman sen hali. Вправе забрать мою жизнь. Но и я вправе забрать твою. Begiroq qo'rqinish neger bo'lib chiqding bit hali sen malay, a? Джейсон. Я нашел тебя на берегу. Men seni topdim. Прошу, Aldama. в деревню Манаки. Саламат, Тенгахари! Я привел сюда Джейсона Броди! Zirab kelding sen meni bunda. Сбежал из лагеря Васа! Dratuti. Остров призывает сильнейших. И я стал членом их племени. Anisi turundan mazak silaganing, shunga kulib. Симпатичная, правда? Красивая, даже очень. Я мог бы выбрать любой из них. Qora narsa sila. Моя душа Bir yoti yo'q. принадлежит одной. Ishonmayman sen qora kut. Вот. Деньги на оружие. Я раньше ни в кого не стрелял. To'xtab turalisan. Aning menga ishi bir kimga dotqani yo'q, lekin qo'lina qurol ilaksa, bir kimda esan qolmayacak. Tezdan ko'rarsiz. Все когда-то бывает в первый раз. Kitir mundoqshangni siltab turmaydi. Salam abi, menga bir BMW ham dengiz yorinda o'rnashgan uy kerak. Yarar endi aysa, yarar. Pistolet tayyorab turar. Urlarga yo'l motorsiz ham quroldan solingan bitem. To'xtali boshda ovulni qarab chiqayman men. Чтобы видеть карту острова. Tak, qizlarga baylanib bo'lmasmi shunda? Batash. Bular nishlilar. Batash. Ne ishlatasan qani? To'xtali, batash. Bu narsa. Kim endi barabanni havo bilan qolgan? Siz bilasizmi, sizdagi Afrikaning bir tabibini o'xshagansiz. To'xta. Kim endi bunday papsaga bi? Yo'q, bulay bormi? Yo'q. Eda yangi yaxshi bit qo'yamiz-da, yangadan boshlaymiz. Ketdik. I'm more like off the meter, the leader. I get these girls wet like Aquafina. Now stop, forget all the lies and the rumors. Haters mad cause I'm on their mind like a tumor. For real, I stay on an 808 like Kanye. Game is like BK cause I get it my way. Fast like lightning, bite me. I might be the best musician that ever done it. I run it like Usain Bolt. I'm cold like Yara bo'ldi, jetdi yigitlar. To'xtadik. Anangni. Mana biz tezroq tez bo'l. O'ylab turma, turtkalayda shunda qo'ya bo'lsa. Qorakut bizni kutar, hamminaga oshqinam. Qorakut sen qo'yda. Amnes. Славно прокатился. Sirriysan tag'in, albatta. Отлично. Покажи карту. Доверяй инстинктам. Общество научило проигрывать. Не природа. Нужно познать джунгли. Иди. Вернешься ко мне, когда преуспеешь в джунглях. Bu mashina bunda tikkagina turmay bitindaymi? Ketdik edi. Bu men qanday tur yo'fraqlar yerga qushgan. 80ning 90mi. Yaray, bo'lsa da borib jetyapmiz anda ha. Sirtli shakanlar kutuvi ko'pmi bo'la endi? Tak, bulon kerak menga. Sikir imanini o'qiting. Mashinasiz qoldim endi tan. Yara, ani qarab bulonli bo'ldim. Uftanma, barsa yaxshi. Bir sezir. Yo'fraq. Ikkinchisida ezir malay. Tan bir yo'fraq kerakmi? Bitta butun birda kerakmi bu dunyodan? Bitta. Barsa da bor. Qorakut, meni shamtut meni. Деннис, растение и животное у меня. Класс. Подчини природу своей воле. Ah, tatavlarim menim. Татау. Sila shawarma kesaga. Мы едем к аванпосту возле Аманаки. С нами американка. Приходи к нам. Что за черт? Лиза! О, черт! Нужно ее освободить. Иди. Следом. Qorakut deydi, tapichkangni idanga tiradi. Qorakut.
Аванпосты крепости на острове Рук. Пираты Васа из них контролируют окрестности. Значит, будем драться. Мине дә шулай йөргә өйрәтегез әле. И не зря. Спасая твою подругу, мы убьем 2 свиней одним камнем. Минем сине үтерәсе килмәгән ие. Воюем Ну с ярар. Васом. Ладно, приступим. Как и ты, я когда-то был чужаком. Ә хәзер член Ты не башаймы? одинок, друг. Так, монда эт бар. Яратмыйм этләрне. Бар шундый эт җаннар. Улмаганчы минем бер кемгә дә атканым юк дигән иде. Шулаймы? Лиза, я здесь! Изи, малай, изи. Миңа синең тирең, тешләрең һәм дә җаның кирәк. Шаяртам тирең кирәкми. Ну-ка, бомжара. Сен байрак күренәсең. Все будет хорошо, Лиза! Их Джейсон ул больше тышка нет! ачыла. Ты в безопасности! Ну, булай да ярар. Ее здесь нет. Моңсу, аяныш. Аванпост рядом с Я Аманаки ворвар. атакован. Наша американка где? Пропала? Что? Она сбежала на запад этого сраного острова. Расскажу, когда доберемся. Она сбежала. Кашкан, эт-җан. Ничек уяты җиткән? Ты достоин на Шулаймы ни? Вау, рәхмәт. Достоин идти по пути Әстәгә яр ялайса. Доктор тебя ждет. Дуслар, менә шунда бетереп торыйк алайса. Серия бик озын була. Не унывай. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуларга хәзер.